Республиканың Эрмитаж Қозан үзегендә Бүйек Екатерина Россия империясының алтын гасыры дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Эксклюзив тарихи экспонатларны хәбәрче бездә күреп кайтты. Экспозиция берничә тематик бүлекне үз эченә алган. Үзәк залларында Бөек Екатерина һәм император гаиләсенең башка әгъзаларының мемориаль әйберләре, костюмнар, балалар уенчыклары, асылташлар, корал, мебель предметлары, фарфор сервизлар һәм башкалар тәкъдим ителгән. Бүгенге көнгә килгәндә Екатерина Великаяның, Екатерина II-ның Казанда выставкасы ачыла. Ул эшенә бергә безнең дәүләт Эрмитажы белән һәм Казан центр дигән үзебезнең музей белән. Бу музей иң зур, монда экспонатларның саны 555. 30-га якын экспонат реставрация үтте, монда килер өчен генә. Һәм 25 экспонат монда дөресен әйткәндә ул бөтенләй күрсәтелмәгән бер кайда да. Күргәзмәнең икенче өлеше экспонатлары Екатерина II патшалык иткән чордагы төп вакыйгалар, һөнәрчелек һәм сәнгать үсеше, үзенә буйсынганнарны агартуга юнәлтелгән императрица реформалары турында сөйли. Экспозициянең бер бүлеге Пугачев бунты турында. 1767 елда Екатерина II килә Казанга. Анда килә 6 көнгә. 6 көн эчендә ул аңлый Россия империясының кайсы кабарганын. Чөнки илдәге торган милләтләр белән дус яшәргә кергәндә аңлый. Коръән рус теленә тәрҗемә ителә. Аннан соң Апанай мәчете, Мәрҗани мәчете таштан салына. Ул бирә үзенең указы белән рөхсәт таштан салырга. Күргәзмә киң белем бирү программасы белән бергә үрелеп бара. Эрмитаж көннәре кысаларында Казанда Бөек Екатерина турында лекциялар циклы укыла. Шәһәр халкы һәм кунаклары күргәзмәне 2021 елның 11 апреленә кадәр күрә алачак. Мен бик күп рәхмәт безнең президентыбызга Рөстәм Нуриевич Миңнехановка булышкан өчен шушы күргәзмәне ачу эшләргә һәм ачырга. Һәм мәдәният министрлыгына. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.